Хөрмәтле тамашачылар, тормышта булган вакыйгаларны кинофильм итеп күрсәтүче Хикмәтләр дөньясы сезне яңа офыкларга чакыра. Исеме безгә мәгълүм булмаган тамашачыбызның башыннан үткән вакыйганы әйдәгез бергәләп карыйк. Исәнме, Рауза? Кая барасың болай? Эшем бар, күрешергә барам. Ташла син бу эш эзлим дип йөрүеңне. Тол килеш нинди эш табармын дип уйлыйсың? Насыйбың күз алдында тора, ә син күрергә теләмисең. Соңга калам. Тукта, Рауза. Күпме вакыттан бирле өйләнәм дип йөрим сиңа. Әйдә, кирелегеңне ташла да чык миңа. Җитәр инде, Дамир. Бу турыда сөйләшмик. Тол хатынга тернәкләнеп китүе җиңел түгел. Аннары кеше авызы бит бәйләп куярга капчык түгел. Иртәгә бер юньсезе әллә нәрсә әйтер, шундук гайбәтең китәр. Ул вакыт эш эзләү түгел, урамга да чыга алмассың. Әйдә, сүземне тыңла. Яклаучы кешең булса, үзеңә дә җиңел. Юк, теләмим, юлымнан кит, зинһар. Тыңла, кабат әйтеп тормам. Я миңа кияүгә чыгып, рәхәткә тиенәсең, я Мин сине ничек акылга утыртырга белермен. Нинди бәйләнчек кеше син, ә? Ире яңа үлеп киткән кешегә бәйләнергә оялмыйсыңмы? Үлем Аллаһның әмере. Яралы йөрәккә тоз салу кабахәт кешеләр эше. Соңгы сүзең шулмы икән? Мине гаепләмә. Тәүге сүзем дә, соңгы сүзем дә шул. Шулай дисең, димәк. Ләкин үкенәчәксең, күрерсең, арт сабагыңны ничек укытырга белермен. Тәмле булсын. Исәнме, Марсавый? Исәнмен. Нәрсә булды? Кәефең качкан. Әйтәсе сүз бар иде, абый. Әйдә, әйт, йомышың нидә? Эш сиңа кагыла. Сүз Рауза турында. Нәрсә булган аңа? Гөнаһы үзенә булсын, халыкның теленә кергән. Аның турында әллә нинди сүзләр йөри. Нәрсә сөйлисең син? Мин дә күрдем, абый. Кеше сүзенә ышанмас, көнләшәләр дип кул селтәр идем. Ләкин үз күзләрем белән күрдем. Эте бете моны сөйли. Мин дә түзә алмыйча сиңа килдем. Мәхәлләбез намусына тап төшә, абый. Бу хәл озакламый сиңа да килеп ишетелер. Шуңа кисәтергә булдым. Ах, кабахәт. Хәзер аңлашыла аның кыланышлары. Рәхмәт яусын, Дамир. Бу яхшылыгыңны онытмам. Нәҗми, бер чынаяк каһвә китер монда. Баллырак булсын. Рауза! Рауза! Кайда соң син? Рауза! Әниең кайда? Белмим, әле кайтмады. Рауза! Ник кычкырып йөрисең? Нәрсә булды? Бөтен җирне карап чыктым. Кайда соң ул? Эш эзләргә киткән иде. Ул күптән инде эш тапкан хатынкай. Бөтен кеше белә, без генә белмибез. Менә шушы хәлдә оятка калдырачак безне. Нишлисең, Марс? Оят бит, хатын-кыз әйберен актарасың. Менә боларны күрәсеңме? Ул бит аның беләзекләре. Йоклап йөрисең. Аныкы дип торасың тагын. Нинди акча калган соң аларны, ә? Кайчаннан бирле эш эзлим дип иртән чыга, кич кайта. Хаман бер сүз такылды. Таба алмадым, таба алмадым. Тапкан ул. Бик тә җайлы эш тапкан. Тәүбә диген, Рауза, андый эшнең нәрсә икәнен дә белми ул. Белми пычагым. Күрмисеңме син боларны? Ышанмыйм. Ышанмыйм дисең. Күзләрең дә күрми, колагың да ишетми мәллә? Халыкның теленә кергән, яман атыбыз чыккан, ә без белми яшибез. Кайтты әнә. Исәнме, җизнәй? Дәшмә, намусыбызны пычраттың. Нишләдем соң, җизнәй? Нәрсә соң болар, әйт? Нинди эштә бирәләр мондый тезмә беләзекләрне, ә? Син безне ахмак дип белдеңме? Туй көнне бирелгән беләзекләр алар, җизнәй. Кара көнгә дип тотам. Телең бер төрле сөйли, ә кием-кыяфәтең икенчесен сөйли. Сиңа ничек ышанырга? Безне тагын күп алдарга мөмкин. Марс, башта тыңлап бетерик. Нәрсәне тыңларга тагын? Бу кабахәтлекне белү дә җиткән миңа. Бу сүзне чыгарган кешеләр миңа яла якканнар, җизнәй. Ышан миңа, апа, мин... Син нинди йөз белән җавап кайтарасың миңа? Чыгып кит йортымнан! Юк бул! Шаштың мәллә, Марс, каракышта кая барсыннар алар? Алла хакына болай эшләмә, җизнәй. Минем бернинди гөнаһым юк. Намуслы хезмәт белән яшим дип тырышып тырмашам. Алла шаһит. Югал күземнән җитте. Ялганлавыңнан туйдым. Балаңны ал да чыгып кит йортымнан. Бер тиенсезгә урамда калдырырга кирәк сине. Шуңа лаек син. Ычкын, сыпырт. Бүтән аягыңны да атлама бу йортка. Тукта, җизнәй, зинһар, тукта. Бар, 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 әйдә, бар, бар. Бар, чыгып кит моннан, бар. Кит, бар, кит. Кайтып нимә бүген бу йортка? Бар, кит әле бар моннан. Әни, әнием, әни дим. Рауза, кызым, Рауза, кызым, Рауза. Рауза. Моның хәтле ризык кирәкмәс иде. Аллаһ сездән разый булсын, улым. Эчкә кереп утырыйк. Бүген озак йөрдек. Икенче юлы Аллаһ боерса. Безнең пекарняга бер дә кагылганың юк. Моннан ары көн дә килеп ипиеңне алып кайтырсың, ярыймы? Тартынып, оялып торма, килештекме? Рәхмәт, балам, рәхмәт. Әйдә, мин машинада көтәм. Сау булыгыз. Сау бул, кызым. Алыгыз. Аллаһ ризалыгы өчен кабул итегез. Бәкер әфәнде, кылган яхшылыкларыгыз өчен нәрсә әйтергә дә белмим. Сезнең алдыгызда миңа шул хәтле оят. Нинди оялу дисең син, Хәлимә апа? Бүтән бу сүзне ишетмим. Башка берәр гозерең, үтенечең бармы? Син шуны гына әйт. Аллаһ синнән разый булсын. Ялгыз яшәсәм дә, синең ярдәмең белән барысы да җитәрлек. Без җай чыккан саен килгәләрбез, Хәлимә апа. Рәхмәт, улым. Әлегә сау булып тор. Сау бул, улым, сау бул. Сау бул, улым. Без кая барабыз, әни? Белмим, балам, белмим. Мин бик арыдым. Алла. Әстәгъфируллаһ, мескеннәр. Нәрсә булды? Берәр җирең авыртамы? Юк, бер нәрсә дә юк, Фатима. Бу көннәрдә үземне начар хис итәм. Соңгы вакытларда бу хәл ешайды бит. Киреләнмичә табибка барып күренсәң нәрсә булыр икән, ә? Аптырама, ачы баклажанга кырау төшми диләр. Ай Алла. Бу хатын белән баласы шушы салкында кая баралар икән, ә? Төн уртасында. Белмим. Баласы авырый ахыры. Тукта, хәзер беләбез. Кызым. Кара әле, кызым. Курыкты ахрысы. Кем белгән, нинди кайгысы бардыр бичараның. Улым, балам. Кил, ки боларны тизрәк. Менә шулай, кил әйдә утыр менә монда. Эй, Аллаһым. Мин чыгам, Бәкер, берәр нәрсә кирәкмиме? Юк. Бүген бераз ял итәргә телим. Син пекарняга баргач, килә алмавымны әйтерсең. Мин үзем барам анда. Алар үзләре генә булдыра алмаслар, булышырмын дигән идем. Рәхмәт яусын. Әйбәтләп ял ит, хәл керсен үзеңә. Ярар, сау булып тор. Сау булып тор, исән бул. Ашларыгыз тәмле булсын. Тыңлыйм сезне. Нәрсә кирәк иде? Ни, эш эзләп йөри идем. Көтеп тор монда. Җәмил үскәнем. Һәрвакыт биргәнне моңа да бир әле. Хәзер абый. Моны ал да чыгып кит моннан. Ашаучылар куркып кача хәзер. Ялгыш аңладыгыз. Мин теләнергә килмәдем. Эш эзләп... Эш фәлән юк монда. Шушы ипине ал да күздән югал. Тәмләп ашагыз. Рәхмәт. Бәкер абый соңгы вакытларда тиз арый башлады. Төсе дә киткән. Табибка барып күрен дип ничә мәртәбә әйттем инде. Юк, тыңламый. Ничә еллык хатынын да тыңламый Шакир. Кире инде, кәҗәдәй киреләнә. Балам, кил әле монда. Курыкма, балам, мин сиңа тимим. Эй, Аллам. Бик кызганыч. Ике-өч атна инде бу тирәләрдә әйләнеп йөри. Барып сөйләшим дисәң, тота да кача. Ата-анасы юкмы? Хатын тол анасы бар дигән иде. Безнең тирәдәге ташландык өйдә яшиләр икән. Күренеп тора, яклаучысыз калганнар. Күрмәгәнне күрсәтә бу дөнья. Нинди генә язмышлар юк җирдә. Ал балам. Кызым, борчыганга гафу итегез. Курыкмагыз, балам, курыкмагыз. Нәрсә кирәк сезгә? Шушы ташландык өйдә ничек яшәмәк кирәк? Торырлык түгел бит монда. Без ияләштек инде. Тыңла, мин шушы мәхәлләдә торам. Баланы күреп, хәлегез турында белешкәч, монда килдем. Кулымнан килерлек булса, мин ярдәм итәргә телим сезгә. Без хәлебездән зарланмыйбыз. Кызым, ашыгыч кемеңне аңлыйм. Моңарчы нинди генә кешеләр очрамагандыр юлыңда. Алай да, зинһар миңа ышаныгыз. Сезне шушы килеш монда калдырып китү йөрәгемә хәнҗәр булып кадалыр. Юкка мәшәкатьләмик сезне. Без монда озак тормаячакбыз, эш тапканчы гына яшибез. Кызым, эш тапма димим, ләкин аңа кадәр нигә үз-үзеңне интектерергә? Үзеңне кызганмасаң, балаңны уйла. Ярар. Ләкин бүтән урын тапканчы гына. Аннары Ярар, кызым, ярар. Син әйткәнчә булсын. Әйдә, катып үлгәнче китик моннан. Тәмлеме, балам? Ничә көннәр инде тамагына җылы ризык кермәде. Туган тумачаң, якыннарың юкмы, кызым, бу җирләрдә? Ирем мәрхүмнең абыйсы бар иде. Бер көнне безне куып чыгарды. Апамнарга сыендык. Минем хакта яла ягып ирен котыртканнар. Ышанган кешеләрем типкәләп урамга ташладылар. Намуслы хезмәт белән яшәргә теләдем. Ялгыш аңладылар. Кырын карадылар, хурладылар, үгисеттеләр. Инде интегеп яшәргә күнектем. Ләкин баламның да минем белән интегеп яшәвенә түзә алмыйм. Ул әле бик бәләкәй, гөнаһсыз сабый ул. Бу дөньяның пычрагына батуын бер дә теләмим. Аның саф йөрәге Ходайның карамагы астында. Үзеңне кулга ал әйдә. Бигрәк тә шушы авыр вакытларда көчле булырга кирәк сиңа. Әйдәгез, килегез. Урын җәеп куйдым сезгә. Ял итеп алыгыз, әйдәгез. Рәхмәт яусын. Хәерле йокы. Мә, Бәкер. Хәлең әйбәтме, Бәкер? Теге хатынны тыңлагач, йөрәгем телгәләнде. Бичара, үксез бала белән тегендә монда сөйрәлеп, хурланган, кыерсытылган, әйтерсең лә, тол калу үзенең гаебе. Оятсыз, намуссыз дип әйтеп, начар юлга эләксен өчен бер дә кимен куймаслар. Бу нинди ерткычлык? Бу инде кешенең иң түбән дәрәҗәгә төшүе була ич. Ярдәм кулын сузуга килгәндә кеше таба алмассың. Әй, Фатима. Шушындый хатыннарның ничек яшәгәннәрен хәзер генә аңлыйм. Бернинди яклаучылары юк тормышта. Безгә иң беренчеләрдән булып мондый кешеләргә ярдәм итәргә кирәк, Фатима. Бик дөрес әйтәсең, Бәкер. Алар урынына үземне куеп карыйм да, син булмасаң, яклаучысыз, чарасыз нишләр идем мин, дим. Моннан ары тирә-юнебездәге барлык толларга кулыбыздан килгәнчә ярдәм күрсәтик. Без аларга таяныч булыйк, ярыймы? Ярый, әлбәттә, бик тә әйбәт булыр. Иң башта бу бичара хатынны урнаштырыйк. Кая урнаштырабыз? Син ничек уйлыйсың? Мин хәл иттем ансы. Ике ялгызны өйдәш итәбез. Исемең Ихсан, димәк. Мхм. Ә үскәч кем буласың, Ихсан? Пекарня хуҗасы булам. Аллаһ синнән разый булсын, Хәлим апа. Мондый тәкъдимне кире бормаячагыңны белә идем. Аллаһ синнән дә разый булсын, Бәкер. Барлык хаҗәтемне дә үтисең. Хәзер миңа юлдаш та таптың, ялгызлыктан тилмергәндә миңа җан өрдең. Шушыннан да зуррак бәхет бармыни минем өчен? Безнең Наилнең фабрикасында эш тә таптым үзенә. Тугры, намуслы, игелекле бай ул. Рәхәтләнеп эшләрсең. Сез шундый яхшы кешеләр. Мал-мөлкәтне бирүче дә, ярдәм итүче дә Аллаһ. Аннары савап язып бүләкләндерүче дә ул. Чынлыкта без сиңа рәхмәт әйтергә тиешбез. Синең белән очрашып, Аллаһның бүләген уртаклаштык. Шуннан да яхшы нәрсә булырга мөмкинме? Мең шөкер Раббыма. Алай итеп, болай итеп, ахыр чиктә тәки мине монда китердең бит син, ә. Валлахи, афәрин сиңа. Әйдә, әйдә, күрәсең ич, битең саргаеп беткән. Нәрсә икән, белергә тиеш бит инде без. Анализ нәтиҗәләре иншаллаһ яхшы булыр. Яхшы булмый ни булсын, Фатима. Анализ нәтиҗәләре билгеле булды. Хәзер карыйбыз. Берәр нәрсә билгеле булдымы? Начар нәрсә бармы әллә, Ходаем? Моңа кадәр кайда идегез? Куркыныч нәрсәме? Әйтегез зинһар өчен безгә. Ни кызганыч, эш бик тә җитди. Ирегез гепатит С вирусы эләктергән. Гепатит С дисезме? Чир бик тә азган. Дәвалану чарасы бардыр бит. Савыгыр бит. Бик соң килгәнсез. Алданрак килергә иде сезгә. Хәзер әйтүе бик кыен, тик Тора-бара чирнең бөтенләй азуы ихтимал. Һәм аннары Димәк, гомерем шул кадәр генә икән. Ходай биргән еллар төгәлләнә, димәк. Үлем турында белү бер нәрсә, ә аңа тиешенчә әзерләнү бөтенләй башка нәрсә. Әйдә, бу турыда сөйләшмик, зинһар. Чынлыкта бу турыда һәрвакыт сөйләшергә кирәк. Ләкин без адәм балалары бу хакыйкатьне онытып җибәрәбез. Эх, барлык гомеремне хәзерге һич кичерешләр белән уздырган булсам иде. Һәр мизгелен уйлап, саклык белән үткәрсәм иде. Дөнья белән саубуллашканда Ходай алдындагы бурычымны җиренә җиткереп үти алмаганым мине уйландыра. Ахирәттә очрашырбыз ансы, ләкин минем арттан тол булып калуым борчый. Иркәм, сабыр ит, зинһар өчен. Бәлкем берәр чарасы табылыр. Бөтенесе Аллаһ кулында. Синсез яшәү миңа да бик авыр булыр. Хатын башым белән нишләрмен мин? Әйдә сөйләшмик бу турыда. Зинһар өчен. Дөньяга килү дә, китү дә безнең кулда түгел. Артымнан хәер догаларың өзелмәсен. Язмышыңа буйсын, тәвәккәл бул. Иншаллаһ, чарасыз калмассың. Миңа килгәндә исә гомеремне бушка үткәргән өчен чарасызлыктан кыйналам. Менә иң авыры шул. Хәерле иртә. Шул катлы озак йоклаганмын. Ләкин һаман хәл кермәгән. Нишлисең син? Торам, хатын. Кичә Рөстәм оста килгәч, үзләренең өендә яшәүче бер тол хатын турында сөйләгән иде. Хәле авыр икән. Анда барып кайтам хәзер. Шушы хәлдә мин сине бер кая да җибәрмим, ят әйдә. Соңгы көннәремдә булса да бу саваптан мәхрүм булып китмим әле, Фатима. Ни әйтим мин сиңа, Бәкер? Шушы хәлеңдә дә күңелең борчыла. Тик кенә яттырга ие сиңа. Алайса син барып кайтырсың. Нинди хаҗәтләре барын белеп, кулыңнан килгәнен эшләрсең, Хәлимә апаларга да кереп чыгарсың, сәламемне җиткерерсең. Хәлләрен белмичә күңелем тынычланмаячак минем. Ярар, Бәкер, ярар. Әйдә, уз шунда, балам. Кызым, шушы хәлдә дә ни өчен безне кайгыртасыз һаман? Башыгыздагы кайгы йөрәкләрне телгәләрлек бит. Бәкер бит ул, Хәлимә апа. Нинди хәлдә ятса да, сезнең рәхәттә булуыгыз аның өчен бик мөһим. Бәкер абыйның хәле ничегрәк соң, Фатыйма апа? Үзгәрешләр бармы? Көннән-көн начарая. Күз алдында эреп бетә Роза. Йөзенә карасам, йөрәкләрем өзгәләнә. Аллаһ кушканыннан башкасы булмас. Күңелемдәге ниндидер бер тавыш чарасы табылыр дип әйтә. Авыруны биргән затның дәваны бирергә дә көче җитә. Зинһар төшенкелеккә бирелмә, апа. Ходай биргән гомерне Аллаһ кушканча яшәгән Бәкер абый. Шушы яшәешен һаман дәвам иттерә. Аллаһ икегезгә дә озын гомер бирсен. Бердән-бер теләгем, тол булып синең дә кеше кулына төшмәвең, апам. Иншалла, Роза, иншалла. Тормышымның терәге, күземнең нуры, иркәм, үксез ятимнәргә ярдәм кулын сузучы мәңгелек иптәшем. Синнән аерылу миңа бик авыр. И Раббым, иремне савыктыр, гәүдәсенә көч бир, мохтаҗларга ярдәмләшү юлында йөгерергә насыйп әйлә. Тыл калдырма, Раббым, мине аннан аерма. Бәкер? Бәкер? Бәкер! Нәрсә булды, Фатима? Чыраең караңгыланган. Бәкер. Берәр нәрсә булдымы, Фатима? Бүген тагын барыйк хастаханәгә. Нәрсә? Тик торганда нигә барырга соң анда процедура көне иртәгә бит. Зинһар өчен бүген барыйк, Бәкер. Анализларны яңадан бирик. Өч мәртәбә анализ бирдек. Нәтиҗә шул ук бит, Фатима. Тапкансың борчылыр сәбәп. Барырга анализлар биреп карарга кирәк. Яңадан, әйдә барыйк. Ә ни өчен, нигә? Төпченмә, әйдә барыйк. Әйдә инде. Ярар, барып карыйк алайса. Әстәгъфирулла. Бу бит мөмкин түгел. Табиб әфәнде, безгә дә әйтегезче. Бер генә минут. Күтәрегез. Кызык. Тора аласыз. Ничә мәртәбә анализ биргән идегез әле, Бәкер әфәнде? Өч мәртәбә, табиб әфәнде. Моның белән дүрт. Бу бит мөмкин хәл түгел. Өч анализда да гепатит С күренә иде. Ә хәзер анализлар бик яхшы. Раббым, рәхмәтләр яусын сиңа. Анализлар яхшы дисезме? Әйе, бик яхшы. Кеше ышанмаслык хәл бит бу. Ниндидер бер кул чирне урыныннан алып ыргыткан диярсең. Берни аңламыйм. Әле беренче мәртәбә мондый нәрсәгә тап булдым. Сәламәт булыгыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Фатима, бу нәрсә бу? Берни аңламыйм, билләһи. Юк, ышанмыйм. Юк. Бу юлы анализлар дөрес булмагандыр. Иң яхшысы икенче хастаханәгә барып, шунда анализ биреп карыйк. Күңелең тыныч булсын дисәң, әйдә, барып карыйк, Бәкер. Ләкин минем күңелем бик тә тыныч. Әйдә. Анализлар ничек? Әйбәтме, табиб әфәнде? Хезмәттәшем дөрес әйткән, анализлар бик яхшы. Сез таза, сау, сәламәт. Чынлап та шулаймы? Әлбәттә шулай. Алыгыз. Башыма сыймый, чынмы болар? Дөресме барысы да? Әйе, әйе. Чын, дөрес, барысы да әйбәт. Әйдә кил утырыйк. Син моны белә идең. Анализларны яңадан бирик дигәндә үк белә идең. Төшемдә Галәмнәр солтаны сөекле пәйгамбәребезнең йортыбызга килеп кергәнен күрдем. Бәкер? Бәкер? Бәкер! Җавап бир, Бәкер! Бәкер! Ай! Пәйгамбәребез! Раббым, шөкерләр булсын сиңа. Аллаһы Тәгалә яшәвеңне мөргать кылган. Иң бөек шифа чыганагы пәйгамбәребезнең кулы белән авыруыңны дәвалаган. Эй Раббым, шөкер дә рәхмәт тә сиңа булсын. Бу нинди ышанмаслык бүләк, бу нинди дан шәрәф. Мин кем дә, ул күңелләр солтаны кем? Мин моңа ничек шөкер кылып бетерим? Эй Раббым, бар көчем белән сөекле пәйгамбәребез юлында булачакмын. Эй Раббым, мин синең зәгыйфь, гаҗиз бер бәндәң. Шундый зур игелегеңнең сере нәрсәдә икән? Фатима, нидә икән чыннан да? Зинһар, төшенкелеккә бирелмә, апа. Ходай биргән гомерне Аллаһ кушканча яшәгән Бәкер абый. Шушы яшәешен һаман дәвам иттерә. Аллаһ икегезгә дә озын гомер бирсен. Бердәнбер теләгем, тол булып синең дә кеше кулына төшмәвең, апам. Иншалла, Роза, иншалла. Игелек иясен белгәч, барысын да аңлатып була. Без Ходай юлыннан гына аерылмыйк. Хөрмәтле тамашачылар, Мөхәммәдтән мәхәббәт булды хасил. Мөхәммәдсез мәхәббәттән ни хасил? Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәләмнең сөюен йөртүче барлык гамәлләр монда яки ахирәттә барыбер нәтиҗәсез калмас. Нинди бәхет бу сөюне тоючыга, нинди бәхет бу сөюне татучыга һәм нинди бәхет бу сөю белән яшәүче кешегә!